Башкортстан Республикасы башлыгы указы белән республикада авылларның санитар эпидемиология торышын яхшырту максатында чисталык көннәре игълан ителде. Шулай итеп, узган җомга һәм шимбә көннәрендә авыл биләмәләре хакимиятләре үз изоляция режимы чорында эшләргә рөхсәт алган учреждение һәм оешмалар коллективлары үз территорияларын, шулай ук юл читләрен чүп-чардан тазартырга чыкты. Район мәгариф идарәсе, мәдәният бүлеге, финанс идарәсе коллективларында хезмәт салучы егетләргә, мәсәлән, федераль трасса буйлап урнашкан урманнарны корыган һәм ауган агачлардан тазарту эше тапшырылды. Трассадан чак кына район үзәгенә таба юнәлсәк, анда инде Яркей авыл советы авыл биләмәсе хакимияты кызлары Иштерек һәм Буазы ярларын барлыгы 5 километр озынлыктагы участокны чүп-чардан тазартып чыкты. Халык елга буйларында менә бик матур торып ял итәргә ярата инде. Ял иткәч артларыннан чүпләрен җыештырып китүчеләр бик сирәк. Унутмаска кирәк, Яркей ул безнең туган ягыбыз, туган йортыбыз. Biz менә үзебезнең ихатабызны, якын тирәбезне ничек чистартабыз, ял иткән җирләребезне дә шулай чистартып, матур итеп яшәсәк, нык әйбәт булыр инде. Бу якта безнең частный сектор урнашкан, шушы частный сектор артыннан басу кырында менә бөтен үзләренең калдык-кыстыкларын шунда чыгарып йөгәннәр. Бу бер дә дөрес түгел дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, кемдер кеше артыннан җыштырырга тиеш түгел. Һәр кеше үз артыннан җыштырып, үзенең тирә-ягын үзе карарга тиеш. Бу иң беренче чиратта безнең экологик культура. Дәррәү өмәләр шимбә көнне дә дәвам итте. Агач утырт һәм яшәү бүләк ит лозунгы белән гомум республика буенча игълан ителгән Яшел Башкортстан акциясына барлыгы 40-ка якын оешма һәм предприятие кушылды. Иң күләмле эш фронты район үзәгенең яңа зираты янында җәелдерелде. Монда 15ләгән хезмәт коллективы активлык белән зур үсентеле миләшләрне утыртуга бердәм тотынды. Инде район хакимияте коллективы тарафыннан шәһәр мөхите программасы шикләрендә тергезелеп килгән җиңү аллеясында 50 төп эре агач утыртылды. Безнең лесоп полосаларда шундай миләш агачлары, юка агачлары, шумырт агачлары һәм кыргыйланган алма агачлары бик күп. Барып чыгып аласың, бер кеше дә алай каршылык әйтмәй. Тамыр системасын таратмаска кирәк, менә шулай вак тамырлары булуы кирәк инде. Безнең Яркей өчен шәхси әйткәндә инде зурая, үсә. Һәр бер кешенең үзенең капка төбендә агач үстерү кирәктер дип табабыз инде. Шуңа тәкъдим итәрем инде шундай миләшләр үстерергә. Утыртканда тәртипләре булай. Сирамлы җирдә инде 40-ка 40 дигәндә хәтта бер шундый зурлыктагы, размердагы җирне сирамны ачасың, һәм бер 50 см тирәнлеккә чыгып төшәргә кирәк. Хәтта бер уйлап караганда, менә бу агач безнең 20 см сыйып та бетә. Аска ягын йомшартасың, һәм инде кире кара балчыкны төшереп әзрәк, менә бу җир уровеннән чак кына 5 см аста була торган итеп утыртып куясың. Һәм топ-топ куярга кирәк. Топ-топ куеп, өстенә бұрын шушындай балшықны тағын таратып қоясың, мысалы сухой полив деп аталады. Шушы ағаш үсіп кете, һәм инде безнең урамнарыбызны матурлап торачак. Әйтергә кирәк, үсенте материаллары үзебезнең урманнардан кайтарылган. Кыргый үскән зифа буйлы яшь миләшләр хәзер район үзәген бизи. Экологик чарада катнашкан район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин райондашларын изге яшел эшкә кушылырга өндәде. Бүген район хакимияте коллективы Яркейдә центрда Бүйек жеңінің 50 еллығына бағышланған аллеяда миләш ағачлары утыртырга кіріштік. Бұл инде акция Яшел Башкортстан акциясы негізінде башкарыла. Шынлапта бұл жерлікні біз былтыр городская среда программасы негізінде тәртипке кетірген едік, түзілішлері башқарған едік. Бүгінгісі күнінде біз мұнда 3 памятник Былдырға жиынабыз, тағында сөтіп шушы арттырып программаны. Бұл памятниклар бейік жеңуден қайтқан қади солдатқа, танкистқа, морякка, шылайық пограничникка бағышланған болашақ. 9 май алдынан шушы памятникларына жеріне жеткіріп, аллеяна, шешкелерін отыртып, шушындай шылтлар толырға жиынабыз. Әйтірә керек, бұл акция район бойынша өткен атнашында давам етті. Бұл акцияда біздің 39 организация қатнашты. Шылай 360-тан артығырақ ішшілер. Бүгін инде әйтергә кирәк, бүгінгі күнге 4240-тан артығырақ әрі түрлі ағачлар утыртылды.
баршына да енді әйтәсе келе барлық катнашкан хезмәткәрләргә дә зур итеп рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Без инде көтәбез алда атнага да шушы акцияны дәвам итәрбез дип әйтеп, гомумән үзебезнең авыл җирлекләрен, районный центрны моторларыбыз дип әйтеп. 25 ел элек тә бөек җиңүнең 50 еллыгына багышлап, шул дәврдә эшләгән район хакимияте вәкилләре әлеге аллеяда каеннар утырткан. Инде алар бөек булып үскәннәр. Хәзер ак каеннар янында бер рәт миләшләр дә шаулап утырачак. Аларны кадерләп, саклап үстерергә генә кирәк. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.